Фәрит Әхмәтҗанов минем өчен бүгенге көндә, минем күзлектән караганда, мин үрнәк алырлык төрле яктан үскән һәм югары дәрәҗәдәге кеше һәм җитәкче. Аны белән танышу мизгеле узак еллар элгәрерәк булды. Күчмә театрда эшләгәндә 77 еллар иде. Менә безнең театрга bir rejissör kire, ol sizin bilen işleyecek diye ettiler. Kim икәнен әле белмибез. Ol Ульян өлкәсеннән булып чыкты, Мәскәүдә укыган һәм үзенең ниндидер Крупский исемендәге мәдәният институты булган микән инде ул. Менә шушында ул режиссер халык театрлары өчен микән инде. Мондый мин төгәл хәтерли алмыйм. Менә шушы бездә улы куярга тиеш үзенең диплом спектаклен һәм болгар язучысы Данаиловның "Вөҗданың ни әйтер" исемле әсәрен алды. Һәм ул аны бик матурына куеп чыкты. Һәм менә минем архивларына актарганда әле шушының теге худсоветның протоколы ята. Аны бик мактап, бөтен якта, бөтен кешеләр инде 100% эшкә теге сәхнәгә халыкка күрсәтергә лаеклы дип табылган икән. Аннары соң ул безнең театрда бөтенләй эшләп калды. Фәрит Әхмәтҗанов җиң сызганып эшкә тотынды. Ул шушы вакыт эчендә беләсезме, нәрсәсе белән истә калды минем. Үз әсәр теге прозаик булган язучылар, әйбит, драма әсәрләр язарга керештеләр. Мәсәлән, мәрхүм Әхәт Гаффар, Марсель Галиев, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгъдиев, Фәүзия ханым Бәйрәмова һәм тагын бар. Менә шулай иттереп, ул режиссер буларак менә шуларны драматург буларак ачты дип әйтәсем килә инде. Чөнки аларның әсәрләре аның куелышында бардылар сәхнәдә. Һәм инде үзегез беләсез, Күчмә театр ай саен 35-шәр, 20-шәр, 25-шәр көн гастрольдә йөри идек. Үзенә генә хас гадәтләре аның һәрберебездә гадәтләр күп. Кызып китүчәнлек, кискенлек, тәртип ярату. Аннары соңга калуны яратмый иде. Менә 5 минутка соңга калдым. Әнә шул ишекне бикләп, теге аркылы такталар куеп куя иде. Теге ишеккә кеше килә, шакый, юк, кермисең. Кайтып китәргә мөмкин. Беләсезме, аның белән эшләгәндә кызыклы хәлләр дә, кызганычлары да күп булгандыр инде. Күп кырлы шәхес иде. Менә аның шундый кызык гадәте бар. Ул бер рольгә, мәсәлән, 2-3 кеше билгеләргә мөмкин. Син һәм син. Һәм ул алар белән бер тигез эшли инде. Татар театрына бик зур өлеш кертте сеңелем. Менә аны вакытында аңлый белүчеләр булмады. Чөнки безнең студия чорыннан алып һәм студия чорыннан соң дәүләт театрына әйләнгәч тә безнең театр татар милләтен, татар халкын, татар халкы арасында чыккан герой һәм героиняларны күтәрү кебек менә шушындый спектакльләр уйнады. Менә шуны әйтәсем килә. Менә ул Мәгүбә Сыртланова, очучылар, Ольга Санфировалар әйбит, теге Крым егет Әхмәт хан Солтаннар, үзебезнең героинялар һәм теге репрессия корбаннары булган. Әле бит бер сәхнәдә барганы юк. Менә шулай итеп күпләп күтәреп чыккан татар милләтеннән булган геройларны һәм шул чорның теге авырлыклар белән күпме авырлыклы газаплар кичереп һәлак булган кешеләрне biz аларны оныта барабыз бит. Фәрит абыйгыз белән эшләгән вакытта без эшләдек. Беренче башладык студия буларак СПТУ-3 инде һөнәр училищесы. Аннары күчтек Островский 12-гә. Анда инде ул бик каты авырлыклар белән теге ул вакытта Исхаков дигән кеше инде Казан мэры булып безгә ниндидер бер складлардан бушаган бинаны бирделәр. Анда литер А, литер Б, литер Г, Г хәрефенә шундый ниләр булган. Без андагы пичләрне сүтеп, беренче этаж белән икенче этажны тоташтырып, шулай итеп үзебезчә кичкенә генә зуррак бүлмәләрне сәхнә ясап, менә шунда эшләдек. Ул сәхнәдә уйныйбыз, ә ул сәхнәдә ник бер тәрәзә булсын. Ачып кергә ишеге һәм менә шунда инде кичкенә генә пандус күтәреп, шунда сәхнәдә уйный идек. Кадерне белмәүче бурсык, тузакка төшкән аучы, уеннан уймак. Менә шушындый әйберләрне без шушындый кичкенә сәхнәдә уйнап, мәктәпләр буенча уйный китә идек. Кызык хәлләр безнең нәрсәсе булгандыр инде, кызым. Менә кызык хәлләрнең кызыгы шушында.
Bizning bir transport yok. Tıgı maşina yok. Mektepke barırga kirek. Birisinde bulay buldu. Fenevil Galiyev'nin güzelinin spektakl işini oldan getirgen var idi Ufallı arbası. Mene şu Ufallı arbasına dekorası diyedik. Tıgı maşina tapalmagaç. Hem onlar tıgı sıyır yağındarak nişektir bulakta bir mektep barında. Nişen şiken neyt almayayım mene. Kızık öyle onun etajında da uzakka büyükke tanıysa. Mene şu mektepke Ufallıga diyep tıgı artistler dekorası taşıp baralar. Ferit Habibulin kim ol nindi degech ana aytganim kishi ol üç sözünde tura turgan. Ücret. Eğer başına bir fikir kelsa, ularni nechikda boshqarib chiqa, masalan, prezident bilan uchrashishga kerak, ol endi ertangi 6da 7da ana prezident administratsiya yonida bosib turashaq endi kutib, o'zining qog'ozga yozgan xatlarini tutib, topshirishga shulay ayttirib. Mene şuşunday tegiz jirde, bir narsasiz jirde şulay ayttirib, teatr barlıqqa kelgan ekan. Mene bular barысы da bar ekan deb narsadan barlıqqa kelgansan ol. Şuşu Ferit Ahmadjanovning yerga şeshgan urliqlari bitindi ol. Durusini aytganda, Tabakov arkasında biz 93-97 yıllarda 2 mertebe Moskvaga stajировкага bardık. Bütün tiyatrlar bilen көз алдыңызға кетіріңіз, бухгалтерлар, гримерлар бітірісі стажировкада. Hem biz şuşu Tabakov bilen Şehov'ның mekanik piyaninoсын қойдық. Onlarsın ул Tabakov арқылы Ефремовлар bilen ұшырашып, олардың repetitsiyelerin qarab, gün sayın Moskva teatrlarından bir teatrdan ikinci teatrga şabular, özümüzni biz masterstvo, ustalık yağından көтердік deb sanayım. Allah'ın rahmeti yapsın Ferit Ahmadjanovga. Ol bizge Moskvani ko'rsatmadi. Studiya işorunda kim aytmışlı, eli qarab turab soğuş yerinde Volgogradlar, andagi kim aytmışlı panoramını, andagi Pavlov yurtlarını, mene barısını bizge ko'rsatdi. Mene şurada ayttirib, Ferit Ahmadjanovning Tatar teatrına ko'rsatgan xizmati bek bahassiz, bek ulu, lakin zamanında onu görüp, ko'tarib olib, hem nechikdir yordam etuvchi bo'lmadi deb aytasim kela menim.